Хәзер кәләмти мулла безгә мулла булып килгәч, без бит элекке укыйдырык нине. Йомганы тәмамлагач, ушбу вакытның 4 ягат фарызын укыйдырык. Менә Төркиядә укыйлар әле һаман шуны. Бу инде Җомга көнне. әгәр йомгадан китмәсә, теге әйтәләр бит нинди шәһәр диде әле. Бугурстан. Юк, менә шул Ростов. Перим. Юк инде элеккеге заманда, Рәсүлебез заманда шул хәләре, шул шәһәр булырга тиеш. Мәдинә. Шуның хәле булмаса, йомгадан да китмәскә может дип әйтеп, инде дүртәргә укыйлар иде. Укыйдырык инде. Хәзер бу туктатты бит моны. Нигә нәрсә дип туктатты? Бу баштан түләргә тотынды. Менә туганнар ди. Мин ди мулла булып килдем ди. Мин яратам ди муллага инанган кешене, подчиняться иткән кешене ди. Шуның өчен ди, мин нәрсә әйтәм тыңларга тырышыгыз ди. Әгәр берәр ди гаебемне тапсагыз, миңа сразу әйтмәгез әле ди. Үземә ди. Шунда кеше алдында. 3 мәртәбә ди гаебемне тапсагыз инде ди, 4-нчегә ди үземә генә әйтегез ди. Кеше алдында түгел. Замечание. Шулай итеп ди. Шушы сүзне әйтте дә, йомгадан соң теге ушул вакытны өйегездә укырсыз, әгәр теләгән кеше диде дә, монда картлар риза түгел. Гомер буена укып килгән 4 рәкъәт ушул вакыт намазын нигә калдырырга инде дип. Менә әле генә ди әйттем бит ди. Миңа подчиняться итегез дип әйтеп ди. Мин ди белмәсәм ди сезгә ди бу әйберне ди әйтмим ди. Шуның өчен әйттем тыңлагыз ди. Шуннан риза булдылар. Менә шул көннән башлап әле ушул вакыт намазы дигән кеше Укыган юк инде Гали авылында хәзер укымыйлар. Аны Кәләметдин хәзрәт туктатты. Әйе. Яхшы, рәхмәт.